الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Бүгінгі хадис Алла Субхана Тағаланың кең рахматы турында һәм бізде аның құлларында үміт уята тұрған бір ұлық хадис. Шулай құдси хадислерден келіп санала бұл хадис Тирмизи жиынтығында сахих хадислерден болып келе. Әнес бин Малик исемле сахабадан риваят кылына һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте ди. Алла Субхана Тағала әйткән: "Кала Аллаһу Тағала: Я ибни Адам, иннака ма дa'утани ва раджаутани, ғафарту лака аля ма кана минка ва ла убали ди." Адам баласы ди, син миңа дуа кылуны һәм миңа үмит итүне ташлаганча кадәр ди, мин ди синең ди гөнаһ кылуыңа карамастан ди, аларны гафу итәчәкмен ди. Бу Алла Субхана ва Тағаланың безгә карата нинди киң рәхмәтле булуы һәм нинди генә микъдарда гөнаһыбыз белән булмасын, аның каршына киләбез икән, Алла Субхана ва Тағала нәрсә ди? Гафу итәм ди. Һәм менә бу әйтә, дуа кылып һәм Аллаһтан үмит итеп сорарга тиешбез ди. Ягъни нәрсә дигән сүз? Без Аллаһ Тәгаләдән сораганда, дуа кылганда без үмит итәргә тиешбез. Алла Субхана ва Тәгалә безнең гөнаһларыбызны гафу итәчәге турында. Безнең бернинди шөбһәләр булырга тиеш түгел. Һәм менә без дуа кылганда шикләнергә тиеш түгел. Без Аллаһ Тәгалә кичермәс инде минем гөнаһларымны, күпме гөнаһ кылдым инде, күпме кешене анда рәнҗеттем, zulmлык кылдым анда, яки бер нәрсәсен урладым анда, ничек инде мине Аллаһ Тәгалә кичерсен инде дип, менә шундый шикләр керергә тиеш түгел. Аллаһ Тәгаләдән сораганда безнең өметебез көчле булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә бәрәбәр кичерәчәк мине, чөнки ул үзе вәгъдә итте, гафу итермен, кичерәмен дип, менә шундый каты өмет белән дуа кылырга тиешбез инде. Һәм Аллаһ Тәгалә җавап бирүенә бер дә шикләнергә тиеш түгел без. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә Куръанда нәрсә ди? وَقَالَ رَبُّكُمْ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ ди. Һәм Аллаһ Субхана ва Тәгалә дуа кылыгыз ди, һәм мин сезгә җавап бирермен ди. Менә бу вәгъдәсе Аллаһ Субхана Куръанда килә, аяты, миңа дуа кылыгыз ди, мин сезгә җавап бирермен ди. Менә бу безгә өмет уята, шушы Аллаһның җавабын көтәргә, җавабын өметләнергә. Җавап бирәм ди, дуа гына кылыгыз ди, җавап бирәчәкмен мин сезгә ди. Шуңа күрә гафу сорыйбызмы, бүтән хаҗәтләребезне сорыйбызмы, менә Аллаһ Тәгаләдән өметләнеп, бер дә шикләнмичә сорарга тиешбез. Чөнки Аллаһ Субхана вәгъдә бирде, җавап бирәчәкмен ди инде. Бу дөньяда да ниндидер сәбәпләр аша җавап бирмәсә инде, аның әҗр савабын ахирәттә күрәчәкбез инде. Яки шушы дуа аша берәр бәла-казадан саклаячак, яки инде әҗр савап бирәчәк. Чөнки дуа ул шулай гыйбадәт. Без дуа кылабыз, Аллаһ Субхана Тәгалә безгә әҗрен дә бирә, аның әҗр савабын да яза, һәм шулай инде хаҗәтебезгә җавап та бирәчәк инде. Һәм хадисне дәвам итеп әйтә: "Я ибни Адам ди, лау балагта зунубука ана as-сама'i, thumma astaghfartani ghafartu lak ди." Эй Адам баласы ди, әгәр дә синең ди гөнаһларың ди күккә хәтлек ди, җитсә ди, ана дигән сүз күкнең, болытларның иң өсте җиренә җитсә дә ди гөнаһларың ди инде, без бит инде беләбез, күкнең беренче каты анда бер 10 километр тирәсендә җирдән ала. Иң өске каты тагын да биегрәк инде. Төгәл санын без әйтә алмыйбыз. Менә шул микъдарга, шул дәрәҗәгә хәтлектә гөнаһларың күбәйеп менсә ди, миннән истигъфар, гафу сорасаң ди, мин сиңа җавап кичерәчәкмен ди, гафу итәчәкмен ди. Аллаһ Субхана Тәгаләнең бар Әл-Гафур, Әл-Гаффар, Әт-Тәвваб дигән исемнәре. Аллаһ Субхана Тәгалә гафу итүче һәм бик күп итеп гафуларны кабул итүче, Гаффар, ягъни бик күп итеп гафу итүче, шулай Әт-Тәвваб, тәүбәләрне кабул итүче дигән исемнәре бар. Аллаһ Субхана Тәгалә менә шундый күркәм исемнәре бар. Менә шундый күпме генә гөнаһта килсәк тә, Аллаһ Тәгалә бәрәбәр кичерә безгә. Чөнки
Алла Субхана Құр'анда да айтты, екінші бір аятында: "Вастагфируллаха инналлаһ гафурур рахим" де. Аллахтан ғафу итуны сұрағыз де, дөрестлекле, Аллах ғафу итүче һәм мәрхәмәтле де. Бу Музаммил сүрәсенең 20-нче аятында килә. Шуңа күрә менә халыкта таралган бит инде, кешене шу мәчеткә чакырсаң, шушы дингә өнди башласаң, мин бик күп гынах эшләдем инде, Аллаһ Тәгалә гафу итмәсен, без әйтергә тиешбез, менә синең гынахларың күккә хәтлек җитсә дә, ягъни инде бу образны говоря, русча әйтсәк инде, киная дип атала инде. Шуны гынахларың шуң хәтлек күп булса да, Аллаһ Тәгалә гафу итәм ди, тәүбәгә килсәң ди, гынахларыңны калдырсаң ди, гафу итәм ди, шикләнергә ярамый. Яки һәм шулай кешене көлергә ярамый мәсхәрәләргә. Менә анда гомер буе гынах эшләгән дә, бөтен совхозның печән урлап бетерде, бөтен ашлыгын ташыды үзенә, күпме гынах кылды, мондый гынахчы Алла Субхана Тәгалә ничек инде аны кичерсен, һәм мәчеткә йөргән була инде дип. Менә мондый сүзләр сөйләргә шулай ярамый. Чөнки Алла Субхана, әгәр дә саф чиста ихлас күңел белән Аллаһка тәүбәгә килде икән, Аллаһ Тәгалә аны гафу итәчәк, ул гынахларын. Син белмисең, бәлки инде шушы намазга басып, изгелекләр кылып анда Аллаһка тиңдәшлек кылмыйча тәүбәләргә килеп, Аллаһ Тәгалә аны гафу иткәндер, бөтен ул эшләгән гынахларын бетергәндер. Ә син аны шушы Аллаһ Тәгалә гафу иткән килеш, аны нәрсә мәсхәрәлисең, котыртасың, рәнҗетәсең. Ничек инде аны кичерсен Аллаһ Субхана, күпме гынах кылды. Бер кайчанда кешегә алай әйтеп ярамый, көлергә дә ярамый, әйтергә дә ярамый. Аллаһ Тәгалә гафу итәм дә, син әйткән буласың, ничек инде аны гафу итсен дип. Син шикләнәсең Аллаһның рахимлеге турында, рахимлегеннән. Аллаһ Субхана шушы исемнәреннән: Әл-Гаффар, Әл-Гафур, Әт-Тәвваб, гафу итүче, тәүбәләрне кабул итүче. Шуңа күрә өмметне бер кайчанда өзергә ярамый, күпме генә гынах кылсаң да инде. Без һәрвакыт тәүбәгә омтылырга тиешбез инде. Һәм тәүбәнең инде, әйттек микән инде, 5 шарты бар. Беренчесе ихластан тәүбәгә килү. Мәсәлән, кеше исламга килгәнче рибага акча алган инде, яки рибага акча биргән инде. Рибаны беләсез инде, процентка акча бирү яки процентка акча алу. Безнең ислам динендә инде процентка акча бирергә дә ярамый, һәм процентка акча алырга да ярамый. Мәсәлән, бер дустыңа биреп тордың ди кардаш 100 мең, шуны 150 мең итеп аласың икән, бу риба дип атала. Бик зур гынахлардан санала инде Куръанда. Кем риба ала ди, ул Аллаһка һәм аның Расүленә сугыш белән чыга ди. Шуның хәтлек дәрәҗәдә. Һәм бер икенче риваятендә килә, кем рибага акча ала яки бирә ди, Кәгъбәтулла янында үз әнисе белән җинси мөнәсәбәткә кергән дәрәҗәдә була ди. Шушы рибаның дәрәҗәсе. Уйлап кына карагыз, Кәгъбәтуллада зина кылу, вообще-то башка сыймаслык. Әле тагында башка сыймаслык үз әнисе белән, үзен тудырган әнисе белән нәрсә җинси мөнәсәбәткә, ягъни зина кылган кебек дәрәҗәдә була ди, кем риба ала. Күрә, риба алу, процентка акча бирү яки алу, шуның хәтлек зур дәрәҗәдә тора. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи Кәгъбәтулла янында әнисе белән зина кылган кебек, Кәгъбәтулла янында. Һәм инде Бакара сүрәсендә килә, кемдер рибага акча алады, ул ди Аллаһка һәм аның Расүленә каршы сугышка чыга ди. Аллаһка бит ничек сугышка чыгып булсын инде. Аллаһ шушы безне барлыкка китерде, аңа берничек тә сугышка чыгып булмый. Һеч шиксез берничекләнсез без җиңелүдә булачакбыз. Шулай бит инде. Ләкин кем рибага акча ала яки бирә, шундый зур куркыныч астында куя инде үзен. Әйттек, 150 мең бирде, 150 мең итеп алды икән, риба кылды инде. Аларга да ярамый, бирергә дә ярамый. Алучы да шул гынахны ала, бирүче дә шул гынахны ала. Чөнки алучы булмаса, бирүче булмаса. Кеше әйтә бит инде, менә мин бирмим ди, мин бит алам гына ди. Әмма дә ләкин син булмасаң, алучы, бирүче дә булмаса. Спрос зарождает предложение диләр бит инде. Сораучы булса, бирүче булачак дип. Шуңа күрә алырга да ярамый, бик гынах. Аңладык имам, шушы рибаның ни зур гынах икән. Шушы риба, Yok, взятка кирми. Взятка икенче хөкемдә. Австрия яшәде. Аннары менә кеше белде рибаның хөкемен, ниме? Харам. Шундый зур куркыныч гынах икән, үзенең белән зина кылган кебек. Тәүбәгә килде ди. Беренче шарты дидек, нәрсә ихластан калдырырга тиеш.
Ихластан Аллах ризалыгы өчен шушы аятларны, шушы хадисларны ишетте, все куркып калды. Кара, не зур гынахты калдырам, туктыйм ди ихластан Аллах ризалыгы өчен. Теге кеше куркытып түгел, анда бит инде бар, берәрсе куркытса тагын бер процентка акча алып кара яки биреп кара дип килеп куркыта икән инде, все куркып туктала икән, бу ихластан тәүбә кылмады, кешедән куркып кына калдырды. Мәсәлән, процентка бик күп акча биргән, конкурентлары килеп куркытканнар, тагын бер ишетәбез икән, процентка акча биргәнеңне кешеләргә, без сине юк итәбез дип куркып кала да калдыра бу эшен. Бу тәүбә кылмады, бу калдырды гына. Моның тәүбәсе саналмый, чөнки ул ихластан Аллах ризалыгы өчен калдырмады, курку аркасында калдырды. Беренче шарт ихлас булырга тиеш. Аллаһ Тәала әмер итте, шушы әмерен үтәп, мин калдырам дип, ихластан. Икенче шарт үкенү булырга тиеш. Шушы гынахны эшләгән, ни өчен шушы гынахны эшләдем дип, бик каты үкенергә, бик каты күңел сыкрарга тиеш аны. Бик каты борчылырга тиеш. Шушы гынахны эшләдем соң дип. Өченче шарт шушы гынахны калдыру. Туктарга тиеш. Риба алмый да, бирмей да, киселергә тиеш инде. Һәм инде дүртенче якын белән үзенә карар чыгарырга тиеш, бүтән ул гынахка кайтмыйм дип. Әгәр дә шикләнә икән, авыр чакта барыр, я бирәмен, я алырмын инде дип, әзрәк кенә шиге була икән, үзендә төпле карар чыгармый икән инде, все, бүтән бер кайчан да бу гынахка кайтмыйм дип. Шулай ук тәүбәсе кабул булмый, төпле карар чыгарырга тиеш үзенә. Бу гынахка бүтән бер кайчан да кайтмыйм, эшләмим дип. Бишенчесе тәүбә вакыты булу. Безнең бит инде тәүбә вакыты чыга кайчан? Җаныбыз biz астан бугазга хәтлек җитә, бугаздан чыгып китә җаныбыз. Шулай бит инде. Җаныбыз чыкканда бугазга җитә икән, безнең тәүбә ишекләре ябыла, тәүбә кабул булмый. Һәм инде шушы җаныбыз чыгып инде бугазга җиткәнче тәүбә ишекләре ачык, без тәүбәгә килергә, омтылырга, ашкынырга тиешбез инде. Һәм инде кыямәт көне алдан беләбез бит инде, кояш безнең көнчыгыштан чыгамы әле? Географлар. Көнчыгыштан чыга, көнбатыштан бата. Кыямәт көндә киресенчә булаймы? Көнбатыштан чыгачак, көнчыгыштан батачак. Шул вакытта кыямәт көне җиткән була. Шушы вакытта да тәүбәләр кабул булмаячак. Тәүбәнең ишекләре ябык була. Шуңа без тәүбәгә килә алабыз. 5 шарты бу. Аллаһ белән безнең арасында булган гынахка. Әгәр дә кеше белән арасында булган гынах була икән, инде 6нчы шарт үтәлә, ул кайтару. Кеше хакын үтәү. Мәсәлән, берәр кешенең нәрсәсендер урлады. Телефонын инде мәсәлән, яшь бик күп таралган бит инде телефоннарны урлыйлар, бигрәк тә шәһәр җирләрендә. Берәр кешенең дустыңның анда бер танышыңның телефонын урладың икән, һәм син инде шушы аятларны ишетеп инде караклык турында ишетеп Аллаһтан куркып тәүбәгә килде икән, шушы 5 шартны үтәдең икән, 6нчы хак өстәлә шушы телефонны кире хуҗасына кайтару инде. Инде телефонын сатып җибәреп таба алмасаң, шушы акчасын кайтару шушы телефонның инде. 6нчы шарт өстәлә, әгәр дә кеше хакына кергән булсаң инде. Кешене рәнҗеткән булсаң, барып гафу сорау инде, мен сине шуны турында шулай дип сөйләгәнем, рәнҗеткәнем, гафу ит мине дип. Бу 6 шарт була кеше белән бәйле. Әгәр дә үзебез белән Аллаһ арасында булса, 5 шарт инде. Тәүбәгә килгәндә менә шушы шартлар үтәлергә тиеш инде. Һәм Аллаһ Субхану тәала әйтә: "Я ибни Адам, иннaka law ataytani biqurabil ardi khataya, thumma laqaytani la tushriku bihi shay'an, lataytuka biqurabiha maghfiratan." Ey Адам баласы, бите җир шарын яулап алырлык гынах белән килсәң, минем каршыма, җир шары икән, карагыз, дөнья зур. Шулай бит инде. Бик зур. Күз алдына китереп булмый. Шуңа гынахлар белән дә минем каршыма килсәң, миңа тиңдәшлек кылмаган хәлдә, ягъни Аллаһ Субхану ва Тәаләгә ширк кылмаган хәлдә. Әйттек бит инде, ширкның ни зур гынах икән, рибадан да зуррак гынах, иң зур гынах. Аллаһ белән бүтән илаһны тиңләү дидек. Шулай бит инде, Аллаһ Тәала барлыкка китергән. Уйланып чыккан илаһлар белән Аллаһны тиңлисең икән, тигезлисең икән, бу нәрсә дидек? Ширк була, тиңдәшләү була дидек. Мәсәлән, Аллаһтан башка бүтән нәрсәгә ялварасың икән, сорыйсың икән, дуга белән мөрәҗәгать итәсең, Аллаһны тиңләгән буласың. Шулай бит, аңа ширк кылган буласың. Бу бик зур гынах дидек. Мәңгелек җәһәннәмгә керәмен дип кеше дидек. Шундый халәттә булмыйча, бер Аллаһка гына гыйбадәт кылып үлгән булсаң, һәм гынахларың бик күп булса да,
не дей, мен сені кешірәшәкмен дей. Бу нәрсә дигән сүз галимнәр моннан бик зур файда китерде. Әгәр дә таухид иясе Аллаһка гына бер гыйбадәт кылган кеше, ниме? Аллаһка гына гыйбадәт кылды, бер үзенә тиңдәшлек кылмады. Бүтән иләһләргә табынмады, бүтән иләһләрдән сорамады, бүтән иләһләргә тәвәккәл кылмады. Әмма ләкин бүтән гынаһлар эшләде. Бүтән төрле гынаһлар эшләде. Шушындый халәттә уйлайкан, Алла субхан нәрсә ди? Шушындый бәндәнең ди гафу итәчәкмен ди теге гынаһларының ди. Һәм җәннәткә кертәчәкмен ди. Безнең шушы эшләгән гынаһлар өчен кыямәт көндә газаплап алачак Алла субхан теләсә инде. Мәсәлән, бүтән гынаһлар эшләде дигәндә, әмма ләкин тиңдәшлек кылмады ди, шушы эшләгән гынаһлары аркасында ул аны газаплап чистартачак инде. Җәһәннәмгә кертеп ала, чистарганганча хәтлек инде. Аннары инде алып, нәрсә җәннәткә кертәчәк инде. Әгәр дә таухид иясе булса инде. Шарт бар монда. Нәрсә ди? Аллаһка тиңдәшлек кылмаган булса. Ә инде тиңдәшлек кылган хәлдә уйлайкан инде Аллаһка ширк аткан, ширк кылган, кемнәр булса тиңләгән хәлдә, һәм шул халәттә үлеп китә икән, тәүбә кылмыйча, бу инде мәңгелек җәһәннәмгә керә. Шушы хәдистән алына инде. Чөнки аның каршысы нәрсә? Ширк кылу инде. Монда бит инде әйтә, ширк кылмаган хәлдә әйтсәм, гынаһларым бөтенсен гафу итәм ди. Һәм шулай галимнәр әйтте, турыдан-туры җәннәткә дә кертәләр ди. Газапламыйча. Без бит әйттек, гынаһлар өчен газаплап алырга мөмкин дидек. Гынаһлардан чистарындыр, чөнки җәннәткә пак чиста кешеләр генә керә. Гынаһлы кешеләр килми. Шуңа күрә чистарыныр өчен, пакланыр өчен безне газаплап җәһәннәмдә чистарта. Шушы эшләгән гынаһлар аркасында. Әгәр дә без таухид ияләре булсак кына, аннары җәннәткә кертә. Шулай ук барды, теләгән кешеләрен газапламыйча турыдан-туры җәннәткә кертә ди. Бу инде Ниса сүрәсе ялгышмасам, инналлаһа ла яғфиру ан юшрака бих ва яғфиру дуна ма залика лиман яша ди. Аллаһ субхана тааля ди, Аллаһка тиңдәшлек кылмаганнарны ди гафу итә ди, бөтенесендә ди. Аллаһ субхана тааля ди, аңа тиңдәшлек кылганнарын ди гафу итми ди. Әмма дә ләкин калган гынаһларны теләсә ди гафу итәчәк ди. Һәм галимнәр шушы аяттан инде ни файда чыгардылар? Әгәр дә ди кеше шушы таухид иясе булып уйлайкан инде Аллаһ субхана газапламыйча да турыдан-туры җәннәткә кертә ала ди инде. Кемне инде Аллаһ хикмәт иясе бит инде, кемгәдер инде чистарынырга, пакланырга кирәк икән инде, шушы эшләгән гынаһлары өчен инде газаплап чистармагач кына җәннәткә кертәчәк инде. Шуңа күрә, бу безне өмет уята, кызыктыра, таухид ияләре булырга, Аллаһның үзенә генә гыйбадәт кылып инде, шушы җәннәтенә кергән инде. Калган гынаһлардан инде шушы тәүбәләргә кирәк инде, Аллаһка өмет итәргә, безне җәннәткә кертүе турында инде. Бу хадис безне бик зур өмет уята. Хаталанган булсак инде, ялгышкан булсак, гынаһлар кылган булсак инде, тәүбәләргә килеп инде, Аллаһтан истигъфар сорап, гафу сорап инде, Аллаһның җәннәтенә кергән инде, өметін уята. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям да әйтә, "Валлаһи ди, инни ластагфируллаһ ва атубу илейһи фил яуми аксар мин 70 марра ди. Аллаһ белән ант итәм ди, мин көненә 70 тапкырдан күбрәк Аллаһтан гафу сорыйм ди. Һәм аңа тәүбә итәм ди." Пәйгамбәр көненә 70 тапкыр Аллаһтан истигъфар сораган. Кайбер риваяттә 100 тапкыр ди, кайберсендә 70 ди. Бу сахих хадисләрдән килә инде. Бухари риваятында инде. Пәйгамбәр саллаллаһу көненә астагфирулла, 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 астагфирулла дип 70 тапкыр әйтә торам. Кайбер риваятта 100 тапкыр инде астагфирулла, ягъни Раббим Алла гафу итсәң иде, Раббим Алла гафу итсәң иде дип сорый торам. Бу телдә генә булырга тиеш түгел бу, калып белән дә булырга тиеш, уй фикердә дә булырга тиеш. Астагфирулла, астагфирулла дигәндә телебез белән дә әйтәбез, калыбыбыз белән дә шушы зикерне калыптан да чыгарабыз һәм уйлыйбыз да, Раббим Алла шушы гынаһларымны гафу итсәң иде, кичерсәң иде дип инде. Һәм инде зур гынаһлар булганда тәүбәгә килергә кирәк инде. Кеше гынаһлары да менә шушы намаздан намазга, җомгадан җомгага, Рамазаннан Рамазанга шушы истигъфарлар гафу ителә. Зур гынаһларга инде
biz tövbәгә килергә тиеш. Без тәүбәгә килгәндә генә зур гөнаһлар кичерелә, гафу ителә инде. Зур гөнаһлар бар бит инде анда. Иң беренчесе шу Аллаһка тиңдәшлек кылу анда, шушы риба, әти-әнинең рәнҗетү, сүзләрен тыңламау инде, зина кылу, хәмер эчү һәм башка зур гөнаһлар инде. Икенче зур гөнаһларны дәресләрне башларбыз, анда белербез, нинди зур гөнаһлар, кайсылары зур гөнаһка керә инде. Бу мисал өчен генә әйтәм инде. Зур гөнаһларга тәүбә кирәк. Тәүбәсез Аллаһ Тәгалә зур гөнаһларны гафу итмәй. Ә кечкенә гөнаһларны инде менә шушы әйткәнемчә, шушы көн саен истигъфар әйтеп йөрү, һәр намаздан намазга уку, шушы калган изгелекләр инде кече гөнаһларны инде гафу итеп сөртеп бара инде. Шуңа күрә шушы хаталансак, шушы хадисне искә төшерик. Аллаһ Субхану Тәгалә гафу итәм ди, рахимле ди, күпкә хәтлек җитә торган гөнаһларыбыз булса да, җир шарын бәйләп алырлык гөнаһларыбыз күп булса да инде, Аллаһ Тәгалә тиңдәшлек кылмыйча яшәсәк, тәүхид ияләреннән булсак, гафу итәчәкмен ди, сөртәчәкмен ди, бетерәчәкмен ди бу гөнаһларымны инде. Һәм инде шушы зур гөнаһлардан тәүбә шартларын үтәп, тәүбәгә килик инде. Һәм шулай астагфирулла ва тубу илейхи дип инде шушы истигъфарларны кылып йөрергә онытмаска кирәк инде. Пәйгамбәр бу дөньяда инде аның гөнаһлары гафу ителеп, инде җәннәт белән вәгъдәләнгән була бит инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шундый хәерле кеше, иң хәерле пәйгамбәрләрнең берсе, Аллаһ Субхану Тәгалә иң яраткан кешесенең берсе булып тора Пәйгамбәр. Әле шулда көненә 70-100 тапкыр истигъфар кыла торган булган, Аллаһ Тәгалә гафу сорый торган булган инде. Ә без инде беренче чиратта, безнең заиф бәндәләр, инде күп гөнаһлар кылучы бәндәләр, беренче чиратта шулай Аллаһ Тәгаләдән күп итеп гафу сорап истигъфар сорый торган кешеләр булырга тиеш. Субханакаллаһу ва бихамдика ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.